Ни разу зашить мои алманы. Чаваш челги бурчухне тенже путмейнде. Кодам умелись, истяну И туган тел, и матур тел, әткәм әнкәмнең теле. Исәнмесез, сез Татарстан 24 каналында туган тел тапшыруын карыйсыз. Сезнең белән Гөлүсә Сыңгатуллина. Бүгенге тапшыру Татарстан Республикасында яшәүче руслар, аларның Идел буена килеп урнашу сәбәпләре, электән килгән йола бәйрәмнәре, милли үзенчәлекләре хакында. Рус теле рус халкының милли, Россия Федерациясының дәүләт теле. Татарстан Республикасында ике дәүләт теленең берсе. Россия һәм Берләшкән Дәүләтләр илләрендә яшәүче халыкларның милләт-ара аралашу чарасы, Берләшкән Милләтләр оешмасы һәм ЮНЕСКОның эшлекле аралашу теле. Рус теле Хинд-Европа телләре семьялыгына керә. Славян телләренең көнчыгыш славян төркеменә карый. Дөньяда 260 миллионга якын кеше, шул исәптән Россия Федерациясендә 138 миллион һәм якын чит илләрдә 80 миллион тирәсе кеше рус телендә сөйләшә. Татарстанда русларның саны шактый күп, миллион ярым чамасы. Республикада яшәүче һәр милләт диярлек рус телендә сөйләшә. Татарларның 85%-тан күбрәге рус телен яхшы дәрәҗәдә белә. Хәзерге Татарстан территориясенә руслар 10-нчы йөздә Идел-Балтык сәүдә юлы барлыкка килү нәтиҗәсендә килеп урнаша башлыйлар. Аларның сәүдә, һөнәрчелек эшчәнлеге белән бәйле тормыш-көнкүрешләре, Ага-Базар, Биләр, Болгар шәһәрлекләре, Муром шәһәрчеге турындагы археологик истәлекләрдә чагылыш таба. Идел буе рус дәүләте тарафыннан яуланганнан соң 1556 елдан русларны элеккеге Казан ханлыгы җирләренә күчереп утырту процессы башлана. Рус авыллары чулман алды һәм чулман аръягының эчкәре районнарында да татар, чуаш, мордва авыллары янәшәсендә дә кырыла. Алар еш кына күршедәге башка халыклар яшәгән авыл атамаларына рус сыйфатламасы өстәп үзгәртеп куйганнар. Мәсәлән, рус янтыгы, рус әхмәте, рус исламы һәм башка 20-нчы йөздә халык хуҗалыгын индустрияләштерү, Бөтен Союз төзелеше чорларында КАМАЗ, Түбән Кама нефтехим оешмалары ачылгач, Татарстан территориясенә русларның яңа төркемнәре килеп төпләнә. Сан ягыннан тагын да артулар күзәтелә. 3-4. Я на печке молотила, на шесточки леяла, сормятину выносила, кого надо видела. Лаеш районы Никольска авылында узучы рус халкының караван бәйрәме быел үз кочагына берничә дистә мең катнашучыны җыйды. Алар арасында 170 фольклор ансамбльләре дә бар иде. Мин Минзәлә районыннан, Коноваловка дигән авылдан, менә ансамбльбез белән килдек монда караванга. Безнең ансамбльга 14 ел инде. Безнең авылда татар ансамбле дә бар. Хәтирә исемле. Безнең татар ансамбленең тоже үз костюмнары бар. Безнең авылда 3 ансамбль, общий хор бар. Анда безнең ирләребез дә бар. Ирләребез дә нитә менә выступать итә концертларда. Шаллыга, Балкышка бардылар. Бик матур выступать иттеләр, бик шады. Карашыңны кая кагына ташласаң да, күзең тагын бер ансамбльгә төртелә. Алар биредә шул кадәр күп ки, адым сайын туктап, гармон тартып, җырлар җырлап, уен көлке тудырып йөриләр. Без Арчадан, без килдек караванга монда, бәйрәмгә. Мондый матурны күргән юк иде. Без Арча ансамбле, русские песни дигән ансамбльдә катнашабыз. Бергә килдек. Караван уздырыла башлаганнан бирле 3 дистәләп ел узган. Шуннан бирле ел сайын катнашып килүчеләр дә бар биредә. Уже очень много. Фактически с начала каждый год, ежегодно мы выступаем. Ежегодно. Хору у нас уже 45 лет. 30 с лишним лет я руковожу. Организовал хор Александр Васильевич Катков, заслуженный работник культуры. А вот мы вдвоем сейчас, Наталья Петровна, заслуженный работник культуры. Ну, я тоже заслуженный работник. Бәйрәмнең асылы турында олыларыбыздан сорамый, кемнән сорыйсың?
Я так думаю, что раньше это было не так много людей, и это, наверное, прошлое из язычества, да? А сейчас это более все организовано и приобщают к этому очень много коллективов, очень много людей, очень много зрителей. Так что очень хорошо в том плане, что людей приобщают к пению. Вот к такому красивому, зрелищному, скажем, вот празднику, да. Шара жылы дустада мөхиттә узды. Хәтта көчле яңгыр да аның ихласлыгын киметә алмады. Элек-электән рус халкының төп шөгыле игенчелек була. Хуҗалыкта тимерчелек, балыкчылык, бакчачылык, йорт кәсепләре зур роль уйный. Алар заманында олаучылык, бигрәк тә ерак араларга йөкләр ташу белән шөгыльләнәләр. Казан губернасының төньяк районнарында урман кәсепләре, урман кисү, сумала һәм дегет куу, күмер яндыру кебек хезмәтләр киң таралган була. Урта Идел буенда русларның йортлары Төньяк, Урал, Сибирдәге йортлар белән чагыштырганда зур булмый. Алар торак һәм хуҗалык кырылмаларын берләштерә. Төзелештә агач киң кулланыла, башлыча бура йортлар салына. Аларның фасадлары сырлап бизәлә. Бигрәк тә 19-нчы йөзнең икенче яртысында таралган биек рельефлы һәм катлаулы рәсемле корабль бизәге аерылып тора. Милли киемнәренә килсәк, Петр I заманына кадәрге киемнәргә формалар тотрыклылыгы, традицияләрнең саклануы һәм айрым үзенчәлекләр хас. Ирләр гадәттә йон, җитен һәм киндер тукымалардан туника рәвешендә тегелгән күлмәкне чалбар эченә кыстырмыйча кияләр, билбау буалар. Эске киемнәрдән сырма, кафтан, шикмән, әрмәкләр, толып, туннар киң таралган була. Рус авылларында бигрәк тә ярлы крестьяннар арасында чабата төп аяк киеме була. Аларны җәенке башлы, биек кырыйлы итеп кыйгачламыйча курыстан үрәләр. Җәен чабатаны киндер, кышын пыстау чылгаулар белән кияләр, бау белән бәйлиләр. Ирләрнең баш киемнәре төрле. Түгәрәкләнгән очлы конус сыман киез калфак, цилиндр рәвешле эшләпәләр кияргә яраталар. Хатын-кызлар исә башларына каты аслыклы кокошник кийка кияләр. Шулай ук киҗе мамык, йон, ефәк, гәрәч яулыклар, кечкенә шәлләр ябыналар. Хатын-кызларның традицион эс киеме чигеп бизәлгән зур җиңле озын күлмәктән гыйбарәт. Аның өстеннән сарафан кияләр. Кагыйдә буларак сарафан өстеннән озын алъяпкыч бәйлиләр. Идел буенда яшәгән руслар янәшә яшәү дәверендә җирле халыклардан халат рәвешендәге һәм җиңсез өс киемнәренең кайбер төрләрен, көн галушлы киез аяк киемнәрен, татар бүрекләрен, башкорт малахайларын үзләштергәннәр. 18-нче йөздә, 20-нче йөз башында өс киемнәре акрынлап үзгәреш кичерә. Рус милли костюмы бигрәк тә аксөякләрдә һәм шәһәр халкы арасында күбесенчә Көнбатыш Европа үрнәкләре буенча эшләнә башлый. Бүгенге көндә рус халык киемнәрен төрле чара бәйрәмнәрдә генә күрергә мөмкин. Бәйрәмнең бүгенгесе белән таныштык. Ә үткәне ничек соң? Аны рус сабантуе дип атау дөресме? Караван бу безнең Лаиш районында башланган инде иян 4-нче Казанны яулап алганнан башлап. Чөнки монда рус крестьяннарын китереп куйганнар. Аларның бит туганнарын күрәселәре килгән. Менә язгы кыр эшләре беткәч, Никола Вишни, теге язгы Николаның бәйрәмендә анда бәйрәмне иткәннәр. Бәйрәм 3 көн була. 4-нче көне инде хатын-кызлар үзләре үткәрәләр. Шуңа күрә мин кайчан әйтәләр, русның сабантуе юк, монда бернинди русның сабантуе да юк. Элек тә, бүген дә бәйрәм халык җырлары белән үрелеп бара. Рус милләтенең халык авыз иҗаты бәйрәмнең асылы булып тора. Каравында безнең 3 җыр инде борынгыдан сакланып калган. Ул как по морю, предал удалочки, как по реченьке, реченьке. Бу җырлар безнең, улар күрсәтәләр, менә кешенең, менә сакланган. Ул инде җырлар 300 ел артык бит инде кеше җырлый. Анары ул бер җырны гына җырларга 15 минут вакыт кирәк. Кеше шәнти бармакларын кулга алып, аннан соң терсәкләрне терәп берсенә-берсе кояш юнәлешендә әйләнеп йөри. Шуңа күрә мин 26-нчы ел инде бу караванда булган кеше, 26-нчы ел буена мин һәр вакытта да рус сабантуе дигәч мен әйтәм, кайсы урында ул дим.
Бүгінгі бәйрәмнең масштаблары шыннан да таң калырлык. Россиянең төрле төбәкләреннән осталар, фольклорчылар җыелган. Безнең бит бу бәйрәмгә ковидка кадәр 25 меңләп кеше килә иде бит. Быел инде без 15 мең кеше килер дип өмет итәбез. Академический хор Пятницкого, аннан соң фольклорный ансамбль Цветин килә. Шуңа күрә яннары инде Уфадан, Мәскәүдән фольклор коллективлары килә. Фольклор нәрсә ул? Фольклор халыкның кеше белән аралашуы. Фольклор булганда безнең халкыбыз да яши, без үзебез дә яшәячәкбез. Под кустом виноград, янтарь огнем горят. Под кустом виноград, янтарь огнем горят. Русларның православие динен тотулары, шулай ук элек мәҗүси булулары бәйрәм йолаларына да йогынты ясаган. Аларда Рождество, Пасха, Троица, чиркәү бәйрәмнәре, каравон, май чабу зурлап үткәрелә. Һәр бәйрәмнең үз йолалары бар. Алар рус милләтен якыннанрак ачарга ярдәм итә. Крестьян гаиләсе тормышында электән гаилә бәйрәмнәре мөһим урын биләгән. Туйларны алсак, русларда өйләнешү, игенчелек һәм чиркәү календарының билгеле бер чорларына туры китерелгән. Постлар чорына туйлар билгеләнмәгән. Шуңа күрә алар күбесенчә кызын Покров постыннан Филипп постына кадәрге чорда уздырылган. Борынгы русларга зур гаиләле патриархаль традицияләр хас булган. Алар туганнары белән берләшеп, берничә пардан торган гаилә булып яшәгәннәр. Уртак хуҗалык алып барганнар, гаилә башында өлкән ир торган. Капитализм үсеше патриархаль тормыш тәртибе җимерелүгә, үзара мөнәсәбәтләрнең яңа формалары тууга китерә. Шәһәр һәм сәнәгать үзәкләре йогынтысында авылда җәмгыять һәм гаилә көнкүрешенең яңа сыйфатлары барлыкка килә. Төрле милләт вәкилләре, шул исәптән татарлар белән дә озак вакытлар янәшә яшәү нәтиҗәсендә Идел буендагы руслар этно-мәдәни яктан үзгәрешләр кичерәләр. Милли составлары буенча катлаулы һәм катнаш җәмәгатьләр оеша. Аларда актив рәвештә үзара мәдәни кыйммәтләр, традиция һәм йола элементлары белән алмашу бара. Идел буенда яшәгән русларның йола бәйрәмнәренә татарларга хас спорт ярышлары, уеннар һәм бәйрәмнәр үтеп керә. Руслар үз чиратында Татарстанның төп халыклары эшчәнлегенең матди һәм рухи өлкәләренә зур этно-мәдәни йогынты ясыйлар. Бәйрәмдә җыр-биюләрдән тыш уен-фест проекты, ярминкәләр, төрле остаханәләрдә гөрләде. Бу һөнәр осталары безнең 11 регионнан килделәр, 15 районнан килделәр. Төрле һөнәр осталары 180 кеше. 180 кеше нәрсә күрсәтә? Аларның минем күңелем бик шат. Аларның бөтенесе үз куллары белән, җаннары белән эшләгән әйберләр. И бу күргәзмәдә безнең Сысерт шәһәреннән кунакларыбыз бар. Без Сысерт шәһәр округы белән, Лаиш районы, без алар белән побратимы, хәзер шундый дустана мөнәсәбәттә. И без шуңа күрә без алар белән менә алар үзләренең һөнәри мастер-классларын да күрсәтәләр. Аннан соң җырлыйлар, бийләр. Татарстан толерант республика. Рус халкын милли бәйрәмнәре белән котларга башка милләт вәкилләре дә җыелган иде. Без сезгә Соба районының лесхоз бистәсеннән килдек. Без үзебез лесхоз мәдәният йорты хезмәткәрләре. Без әлеге бәйрәмгә беренче тапкыр килдек. Без монда килгәч шок катып карап торабыз. Шундый яхшы күп хезмәт кергән, шундый яхшы бәйрәм. Безгә монда бик ошый. Без әлеге бәйрәмгә конкурска лозоплетение буенча Айсылу ханымны алып килдек. Ул бүген безнең кәрҗин русирләрне өйрәтә һәм шулай ук без монда үзебезнең лесхоз бистәсендә безнең инде сувенирный цех эшләп килә бит. Без шуның бүген продукциясын әлеге күргәзмәгә алып килдек. Бер милләтнең бәйрәмен бар республикабыз белән җыелып бәйрәм итү бары Татарстанга гына хас бер үзлектер. Biz бик шатланып бүген караванга килдек, үзебезнең җырыбызны бүләк итәргә. Безнең амплуа татар халык җырлары һәм русча романслар. Менә бер романсны бүген җырларга җыенабыз караванда. Милли киемнәребез белән килдек. Бу бәйрәмгә безнең ләгүбезгә без шатланабыз. Монда бик күңелле, шул кадәр төрле яктан кешеләр килгәннәр. Мин шатланам шуңа, безнең Татарстаныбыз төрле яктан танылган. Хәтта менә бу чара белән бөтен фольклор
Yakından da biz birinci uğrunda, kimler gına yok munda, koyan gına kilmegenler, onlar özlerinin sənətlərini kürsətələr. Mina şuna min gururlanam, özümün Tatarstanım bilen, halkım bilen, şunduğungan bulgan, türlü yaktan, sənətli kişi ol türlü yaktan sənətli diler. Mina biz de şundu halk. Bu Mülayim абый белән апаны җырlatмый түзеп буламы соң? Руслар үзләренең җыр телле, ихлас, кыю булулары белән аерылып торалар. Пушкин, Лермонтов, Толстой һәм башка бөек шәхесләрне үстергән милләтне бары тик талантлы һәм көчле дип атарга мөмкиндер. Шушының белән тапшыруыбыз ахырына якынлашты. Бүгенге тапшыру Татарстан Республикасында яшәүче руслар. Аларның Идел буена килеп урнашу сәбәпләре, электән килгән йола бәйрәмнәре, милли үзенчәлекләре хакында иде. Сез Татарстан 24 каналында туган тел тапшыруын карадыгыз. Сезнең белән Гөлүсә Сыңгатуллина булды. Сау булыгыз, киләсе очрашуларга кадәр. Чуваш челги бурчухне тенже путмейді. Кодам умелись, истяну И туган тел, и матур тел, әткәм әнкәмнең теле.